Гүлшешек Галиева. Гәззәбану. Нургали бәгърем сөйенче. Кунакларны озатканга нәкъ бер атна дигәндә, Гәззәбану үзенең авырлы икәнен сизде. Шунда ук бөтен эшен ташлап, Нургалиенә хат язарга утырды. Нургали бәгърем, сөйенче, сөйенче, сөйенче. Аллаһының биргәненә шөкер. Безнең теләкләребез бигрәк тә синекедер. Кабул булган бит. Ничек сөенмисең? Барыбыз да исән сау. Шушы бер атна эчендә башкарган эшләребезне күрсәң, ничек шатланырың җаным. Сезнең кайтышыгызга барын да эшләп бетерәсебез килә. Бу матур мәшәкатьләр юксыну сагышларыбызны да җиңеләйтә төште. Сезне озатканнан соң без бөтенләй югалып калдык бит. Җитмәсә, Хафизымның «Әтием нигә генә китте инде ул, безне калдылып» дип күз яшьләре белән җылап кайтып керүләре үзде үзәк бәгырьләребезне. Ни сабыр әткәйнең дә бу кадәр күңелсезләнгәнен күргәнем юк әле. Бу юлы нишләптер бик авырдан китте балакаем. Күз яшьләренә буылып, әти, азга гына булса да Хафизымны җибәр минем белән. Нурислам киткәндә бергә үзем озатырмын диде. Әгәр бу минутларда әтисенең муеныннан кысып кочаклаган сабыем мин әтидән калмыйм дисә, берни эшли алмаган булырым. Ә ул, әти, мине әнием көтә бит. Мин дә китсәм, әни нишләл? Син үзең тизләп кайт, яме, дип миңа атылды. Ә үзе юл буе җылап кайтты дип сөйләгәч, әнкәй бөтенләй урынга ук егылды. Минем ни хәлдә калганымны үзең дә күреп киттең. Ярый әле әткәйнең үтенечен тыңлап, минекеләр бер атнага бездә калырга риза булдылар. Ирләр син алып калдырган агачлардан бура бурарга тотындылар, яңа җылы абзар өчен. Атна ахырында икесе Мәкәрҗә ярминкәсенә синең киңәшең белән нәселле яшь ат алырга дип киттеләр. Беләсеңме, нинди матур ат алып кайттылар? Әле ат булыбык җитлекмәгән, алмачуар яшь айгыр. Атны күргәч, Хафизыңның сөенгәннәрен әйтеп язып бетерерлек түгел. Маңгаендагы кечкенә генә яңа туган ай сымак кашкасына күрсәтеп, кашка дип исем кушыйк әле диде. Барыбыз да куанып риза булдык. Әткәй аны атка якынрак китерде дә, улым, ничек уйлыйсың? Нигә без ерак бабаң белән бу атны сайладык икән? Атыбыз бәләкәй башлы, дуга муенлы, бәкәлләре озын, чаптарыбызга охшамаган име диде. Бабай, чаптал калтайды, чабышка да балганы юк, ә монысы киләсе җыенга чабышка булсын. Мәхмүт абыйга кушсаң, ул өйләтә инде аны, димәсенме малаең? Эй, улкаем, мин синнән нәкъ шушы җавапны көткәндә идем. Маладис, акыллы малай шул син. Кайсыбызга гына охшап тугансыңдыр. Ялулин бит мин, димәсенме? Бабайлар бик канәгатьләнеп, рәхәтләнеп көлештеләр. Эй, Нургалием, шунда син дә булсаң, ничек горурланырың? Маһирә дә яратып карап торыр әле дип уйлап, сезне көннәр буе күз алларымда йөрттем. Ул да булмады. Әткәй ерак бабайга атны тотып торырга дип йөгәнне бирде. Хафизны күтәреп алып, атның биленә атландырды да булай диде. Әйе, улым, бу атны мин күбрәк синең өчен алдым. Ходай кушып, берничә елдан синең шушы ат өстендә мәйданга беренче булып килеп кергәнеңне күрергә насыйп әйләсә иде безләргә. Ә син хәзер ашыкмыйча гына кычкырып бисмилланы укырсың. Аннан соң атның муеныннан кочаклап, шуышыбрак мин сиңа булышырмын. Аның уң як колагына кашка дип 3 тапкыр әйт. Бу аңа исем кушу була. Синең үзеңнең дә колагыңа Мулла абзый Хафиз дип менә шулай исем кушканы. Ә мин аны ишетмәдем бит, бабай, диде ул бик аптырап. Без тагы елмаешып куйдык. Ике бабайның ярдәме белән атыбызга исем дә кушылды. Шөкер, ат үзен бик тыныч тотты. Чыгымлап китмәгәе дип куркыбрак торганым. Атларның холкын белеп бетереп булмый бит. Соңыннан ул Хафизга таба муенын борып, мин ишеттем, рәхмәт дигән сыман аска таба башын игәләп куйды. Бала аны нәкъ шулай аңлады да, янә бер куанды. Бабай, чаптал кыелсытмас микән кашканы? Борчылма, улым, аларның икесенең дә үз өйләре бар. Кашкага өйнең яңасын, зурысын бирәбез. Аңа күп хәрәкәтләнергә кирәк булыр. Мәхмүт абыеңны чакырырсың әле. Су кыендырырга бергә алып төшәрсез. Болында бергә йөгертеп тә алырсыз.
Бераз ял иткәч, бәлкем үзем дә төшәрмен, диде бабасы. Менә шулай, Нургалием. Тагын бер яңалык, Гыйззел Банат апай мине үзе белән йөртә башлады. Яшьтән өйрәнергә кирәк, ди. Арысам да бик теләп барам. Дөньяга яңа туып килгән баланы кулыңа алганда, бөтен дөньяң онытыла икән. 2-3 сәгатькә генә булса да сагышларымнан аерылып торам. Иртәгә әтиләрне Ташлыярга озатабыз. Берәр айга Бибиҗамал әбине алып кайтып тәрбияләрбез дип торабыз. Әнкәй бик бетереште. Әллә нинди чамасыз сагыну белән сабырлыгын җуеп сагына үзеңне. Нургали, хатларыңны минем күк озын итеп яз. Онытылып укырлык булсын, яме? Маһирәгә, Зәйнәп апага, Лукман абыйга барыбыздан да сәлам тапшыр. Нурислам кайчан кайтырга җыена икән? Аның артыннан да хат җибәрә күр. Саҗидә бик борчыла. Анда эшкә калуын бердә теләми. Тагын бер хәбәр. Мәчет янына ниндидер такталар китергәннәр. Мәктәпне төзеп бетергәнче балаларны шунда укытырга җыеналар дип сөйлиләр. Намаз укый торган зур залны бүлгәләмәкче булалар, ди. Фарук хәзрәт балаларга белем бирү, укыту өчен булса ярый әле. Комсомоллар өчен төрле кәмит ясау ниятләре белән йөрсәләр, Раббым үзе сакласын. Мәчетне көфер почмагына әйләндерергә батырчылык итә калсалар, җир-анабыз күтәрә алмас аны. Аларның һәрберсе Аллаһ Тәгаләнең иң авыр җәзасына дучар булачак дигән. Авыл халкы борчыла. Нургали, эшләрегезне тизрәк бетереп, кайту ягын карагыз инде. Маһирәңә әйт. Балалар, яшьләр аны сагыналар. Һәр йортта диярлек ул калдырган җырларны җырлыйлар. Гармончы Сабирҗан да аларны кызлардан өйрәнеп беткән инде. Һәр кичне көтү кайтканда урам якка чыгып, үзләренең капка төбендәге эскәмиядән сиптерә генә шул көйләрне. Аларның өйләре биектәрәк бит. Безнең капка төбенә чыгып утырсаң, күренеп тә тора ул. Әнкәй аны һәр көнне көтеп ала. Кичке һавада гармуннан агылган моңның үтә тәэсирле яңгырашы сиңа бик таныш. Бөтен авыл илаһи моңга күмелә. Сөт тулы җиленнәрен көчкә күтәреп, алпан-тилпән кайтып килүче сыерлар да шушы моң эчендә әкрен генә атлыйлар. Гаҗәп бит. Алар да әллә уйнаучының үзенә, әллә шушы илаһи моңның сихри яңгырашына үз мөнәсәбәтләрен төрле ысуллар белән белдерергә тырышалар кебек. Кайсыларының кыска-кыска гына мөгрәп куюлары, кайсыларының өзәсең бит үзәк бәгырьләремне дигәндәй ачыргаланып, сузып кычкырып җибәрүләре безнең ише сагышка сарылганнарны менә шундый уйларга саладыр да инде. Гармунын уйнап кына утырса бер хәл, кайбер җырларны бигрәк тә син яратып җырлый торганнарын җырлый да бит әле ул. Читтән бер карап кына торсаң, син әнкәйнең ал Зәйнәбемне тыңлаганын, күз тияр дип йөзләреңә туйганчы карамадым дигәнен ишетүе була. Туйганчы карый да алмадым шул диде, сыгылыплар гына төшә. Аннары туктаусыз күз яшьләре. Элек алай түгел бит ул. Бу кайтуыгыздан соң бик нык үзгәрде әнкәй. Күзенең яшьсез чаклары бик сирәк була. Син аның үзенә генә атап бер хат җибәр әле, җылы итеп яз, бел аны. Ничек сагынуларыңны, бала вакытыңдагы синең өчен борчылуларын, сине яратып пешергән ризыкларын, аларны сөенеп сиңа ашатуларын, өйрәтеп утырган булам инде. Үзең менә дигән итеп язарсың әле буйырган булса. Синең ул хатың әнкәй йөрәгенә бәһалә бетергесез дәва булачак, Нургали. Язасы тагын бер хәбәрем калган икән. Сез киткән көнне Мәхмүтләргә Казанда әтиләрен җирләгән туганы Гөлсем апа кайткан. Аның бик кечкенә Кәримә исемле кызы да бар икән. Безгә дә килеп киттеләр. Бик шатып калдык без аларны. Аның сине күрәсе килгән булган. Ташкентта яшәүче мәрхәмәтле Кари әкә дигән кеше Гөлсем апаларга кайткалап йөри икән. Ул Нургалине дә, Лукманны да бик яхшы беләм дигән. Нургали кайтуга миңа хәбәр итегез диде. Бәлки әле кайтышлый ул үзе безгә кереп чыгар. Без Казан вокзалына бик якын торабыз. Тихвинский урамы 77-нче йортта диде. Нургали, ул кешенең синең үзеңә генә әйтәсе сүзе бар ахры дип уйладык без. Кара әле, Нургали, Нурислам артыннан Хафизыңа үзеңнеке төсле киемнәрне алып җибәрегез әле. Маһирәгә үлчәүләрен бирдем. Теге вакытта ялгышып алып кайтканыгыз бик кечкенә булды бит. Ул аны кия алмады. Сез аны кемгәдер бирергә теләгәч, мин топасрак килеп чыкты бугай. Хәтерлисеңдер. Юк, кайткан җирендә калсын әле дип, Маһирәнең кулыннан тартып алганыем. Менә кем өчен калдырганмын икән?
Бүген мин аларны алып, туйганчы карап сөендем. Инде бик ләззәтләнеп, пардан киенгән 3 лачынымны күз алларымда йөртәм. Менә шундый матур хыялларым ялгыз төннәремә ям биргәндәй була. Үзеңә ошаган исемне сайла да, миңа язып җибәрәме, бәгърем? Сау бул. Түземсезләнеп хатыңны көтәм. Озын итеп яз бел аны. Сагынуларым биниһая. Мөмкин түгел аңлату. Сәлам белән, Гәззәбануың. 2 июль 1924 ел. Саҗидәнең йомышларын йомышлап бетерүгә кайтып кына килсә, и Раббым, рәхмәтеңнән ташлама дип, бер өзлексез ялварулары кабул булган күрәсең. Нурисламының кайту хәбәрен ишеткәч, шатлыгыннан нишләргә белмәде. Мондый чакта Зариф абый белән киңәшләшү иң дөресе булыр дип, Саҗидә су буеннан гына күршесенә ашыкты. Зариф абый, җаным, берсе көнгә Нурисламыбыз кайтып төшә икән. Каршы алырга үземә кушкан хәбәрен җиткерделәр бит. Котлыйм күрше, бик һәйбәт, эшкә калмыйча бик дөрес эшләгән. Кызы белән яраткан тугры хатынын акчадан өстен күреп, сезне сагынып кайта. Бәрәкалла, машалла. Акча килә дә китә. Бергәлеккә ни җитә димәсләр яны күрше. Әнә бердә ерак барасы юк. Гәззәбануыбыз монда тилмерә. Ул Нургалиемнең безнең белән соңгы хушлашкан чагын күз алдыма гына китерсәм дә, йөрәгем пәрә-пәрә килә. Поезд инде бар кешенә кычкыртып җибәрде. Я Хода, пуфылдый да башлады. Ә ул һаман улы белән мине кочагыннан ычкындыра алмый. Күзләреннән аккан яшьләре әле дә күз алдымда. Шунда Маһирәнең: "Нургали, каласың бит, йөгер тизрәк" дип ачыргаланып кычкырган тавышыннан хушына килде балакаем. Өлгерде тагы, шөкер. Мин булсам, валлаһи дип әйтәм, өлгерә алмый идем. Эй балакайлар, әле сезнең иң матур да, көчле дә чагыгыз. Бергәлекнең сәгатен түгел, минутларын да әрәм итмәгез. Рәхмәтләр яусын, Зариф абый. Сезгә дә минем шикелле шатланып, Нургалине каршы алырга насыйп булсын. Нурисламны каршыларга бергә барсак, вакытыгыз булыр микән? Шул турыда сөйләшергә дип керүем, диде Саҗидә. Эй, күрше, вакытны булмаса да табарбыз, Аллаһы боерса. Бу бит безнең уртак сөенечебез. Нурислам аркылы безнекеләрнең дә хат хәбәрләре булмый калмас. Ә син борчылма, Саҗидә. Мин үземнең чаптарны җигәрмен. Нишләптер сезнекеләр күренми? Берәр жары киттеләрме әллә? Мәхмүд белән Мәфрүзә, Хафиз белән Тәскирә, аларга ияреп Гәззәбану кашканы су кыендырырга, аннары болында йөгертербез дип киткәннәр ия. Эй, Зариф абый, үз шатлыгым белән онытып та җибәргәнмен. Тәскирәм әйткән бит югыйсә. Акыл иясе күршесенең гыйбрәтле киңәшләреннән соң Нурисламына булган шик-шөбһәләре турында сөйләп тормады Саҗидә. Уңайсызланды. Гәззәбану булса, эшен бушатмый калмасы янысы. Туктале. Бүтән сөремне сыйдыра торган Гиззел бана тапа белән сөйләшеп чыгыйм дип кергән иде дә, ул да каядыр киткән. Тәскирәсе дә югышмаса, билемдә йөри. Әтисенең кайтасын да белми. Янында уйнарга Хафизы булса, аңа шул җиткән. Әниемә кирәгем чыкмады микән дип тә уйлый белми ваемсыз дип, кызына да үпкәләп куйды. Аннары бик урынлы гына үзен дә шелтәләп алды. Ирем кайтышка ул яраткан ризыклар пешерү турында уйланасы, хәстәрләнәсе урынга әллә ниләр уйлап йөрим шунда жүләр баш. Нурисламымның иң яратып ашаган ризыгы тутырган тавык. Бер тавыгым күкәйләрен каядыр качырып салып, кыртлап йөри башлаганы. Шуны суйдырып, 7-8 йомырка белән тутырырмын буйырган булса, шулпага бүгеннән үк тукмачларымны кисеп, киптереп куярга кирәк. Мул гына итеп камыр ризыклары да пешерермен. Күршеләребез белән бергәләп бәйрәм ясарбыз. Исән-имин генә кайта күрсен җаным. Тормышның бөтен яме фақат Нурислам белән. Ул өйдә булмагач, малларыма кадәр буйыккан шикелле күренәләр. Үземне әйткән дә юк инде. Тавыкларыма хәтле электәгечә җырламый хәзер. Ә мин үз-үземне борчып, юкны бар итеп, көнләшеп йөргән булам бит әле. Ниһаять күңеле тынычланып, Саҗидә дәртләнеп эшкә тотынды. Изеп куйган коймагына 1-2 кашык көнбагыш мае салып, берничә йомырка сытып, әзрәк кенә чүпрәсен дә өстәп ишәйтеп куйды. Җырлый-җырлый самаварын да куеп җибәрде. Сагынам, бәгърем, бик сагынам. Сагынам сине көн саен. Һәр кич саен күккә карап, эзлим йолдызлар саен. Очып кына йөрде Саҗидә.
Тиз генә тавык чебешләрен дә ризыкландырып керде. Сыерын савар өчен бар кирәк яракны әзерләп куйды. Аягы җиргә дә тими диярсең. Сыерына он, көрпә тугылап, тозын салып, бер чиләк суында әзерләде. Ул арада коймак камыры да кабарып менде. Коймакларны пешереп, зур җамаягына салды да, өстен каплап, учак янынарак куйды. Табада май эретте. Коймакларым өстенә сибәрмен дә, майына манчы башарга кушармын. Нурисламым шулай ашарга ярата дип үз-үзенә сөйләнеп йөргәндә, Тәскирәнең шат тавышы ишетелде. Әни, әти кайтамыни? Жалиф абый әйтте, дөлешме? Дөрес, кызым, дөрес. Барма турым. Тиз генә киндек әбиең белән Гәззәбану апайыңны кайнар коймак белән чәй эчәргә чакыр. Тиз кирегез, әни көтә диген кызым, яме? Хафижны? Чакыр җаным, Хафижыңны да чакыр. Коймакларым күп, иллә дә тәмлеләр. Шуны гына көткәндәй шаугыр килеп күршеләре килеп тә керде. Үзебез дә кермәкчиек әле. Сөенешең котлы булсын, шатлык арты шатлык тулсын йортыңа ахирәткәем. Әткәй әйткән бу хәбәргә әнкәй белән безнең куанганны күрсәң син. Синнән битәр куанганбыздыр мөгаен. Нургалием яныннан кайта бит. Җаным. Әткәй бүген 2 рам кәрәзне әле иртәрәк булса да аертып карады. Нурислам кайтышына дип. Менә монысын сиңа чәй эчеп тотарга бирде дип, Гәззәбану җамаякка салынган хуш исле яшь балны өстәлгә куйды. Минем дә күчтәнәшем бал дип, Хафиз матур гына тәлинкәгә салынган кәрәзле балны Тәскирәгә сузды. Гиззелбанат та үз сүзен әйтергә ашыкты. Нурисламның кайту хәбәре йөрәкләребезгә сары май булып ятты. Икесе бер юлы китеп баргач, зөрәдә яман су булды. Эшкә калмавы белән дә куандырды. Аннан соң Саҗидә, син үзең дә акыллы киңәш бирдең Нурисламга. Акчаң түгел, син үзең кирәк безгә дидең. Исән сау кайтып җитсен дә, тигезлек белән гел бергә булыгыз. Әйдәгез, минем күчтәнәшемнән дә авыз итегез дип, җамаяк тулы кош телен өстәлгә куйды Гиззелбанат. Бик канәгать булып, шат утырдылар күршеләр. Сөйләштеләр, сыйландылар, яңа бал белән тәмләп чәй эчтеләр. Иң мөһиме, Нурислам кайтышка эшләнәсе эшләрне үзара бүлешеп тә куйдылар. Локманның безгә моннан да ераккарак китәргә туры килмәгәе әле дигән шомлы сүзләреннән соң малайны монда калдырып булмас дип уйлады Нурислам. Маһирәнең дә балага чат ябышуы, әнисенең аны һаман хуплап торуы да нык шикләндерә башлады. Күп уйланды ул. Бәлки бу сабый Раббымның рәхмәте белән миңа булган бүләгедер. Мәгәр алай булмаса, шул кадәр үземә охшап туар идемени ул. Аркасындагы миңенә кадәр, башкасын әйткәндә юк инде. Миңа тартылуын гына кара син аның. Зөмәрәнең тилмереп язган васыятен үтәп, баламның мәрхүм әнисе рухын шат кылу минем изге бурычым түгелмени. Ниһаят ни генә булмасын, Аллаһыма вә Зөмәрәгә шиксез рәхмәтләрем белән баламны үзем тәрбияләп үстерергә тиеш дигән ныклы фикергә килде Нурислам. Нургали эштән кайтып керүгә, аны ишек алдында ук каршылап, күңелдәгесен ачып салды. Мин сине аңлыйм, дускай. Борчылма, ярдәм итәрбез. Озата кайтырга Зәкияне җибәрербез. Үзеңә генә кыен булыр диюем. Рәхмәт, Нургали. Зәкия эшкә урнашып йөри түгелме соң? Әйе, Локман абый аны савыт-саба кибетенә тәгаенләп тора. Карале кияү балакай, нинди Локман абый булсын инде ул сиңа? Кызык син, Нурислам. Ничек мин аңа бабай дип әйтә алыйм дия? Әткәй диген, олы кешенең күңеле булыр. Маһирәң кайтып керү белән әткәй, әнкәй дип әйтә башлады. Әле дә әткәй, әнкәй дип сагынып искә ала. Ярый, дускай, килештек. Син киткәнче үк шулай дәшә башлармын. Ничек кабул итәр бит әле? Әнә, үзе дә кайтып килә бугай. Ир бала кайта авылга. Нурисламны каршыларга Зарифлар станциягә вакытыннан шактый алда килеп җиттеләр. Яшь бала күтәргән чибәр генә кыз белән иң башларына аллы-артлы зур сумкалар аскан Нурисламны күргәч, кыйлыплар инде Саҗидә. Нигә мине чакырткан ул? Шикләнүләрем тикмәгә генә булмаган икән. Менә ни өчен чамасыз ашкынып киткән ул Ташкинына. Моңарчы бар кызганганым Гәззәбану булды. Кем уйлаган үземне ахиретемнекеннән дә авыррак язмыш көтәдер дип. Зариф абый,
Жаным, юк, аягымны да атлый алмыйм. Акылыңны жуйма, сабыр бул. Күз яшьләреңне зинһар күрсәтмә. Мин син фаразлаган шаук булыр дип уйламыйм, күршекәем, сынатма дип, Зариф никадәр генә үгетләп караса да, Саҗидә баскан урынында каккан казыктай катты да калды. Ул арада Нурисламнар үзләре дә килеп җитте. Читтә булай балавыз сыгып торганчы, ничек итеп исән-сау апкайтып җиткерә алдың бу кечкенәне дип сорарыйң, диде ир, Зәкия кулындагы балага ымлап. Аңа каршы ачуы кабарагына барган Саҗидәсе турсаеп, «Анасы янында иш!» дип үтә төксе җавап бирде. Хатынын тынычландырырга теләп, кочагына да алмакчы булды Нурислам. Кая ул? Җаһилләнмә. Берегезгә дә ышанмыйм, дип кырт кисте Саҗидә. Эй, җаныем, мин сиңа үзең хыялланып көткән, төшләреңә кереп ымсындырган малайны апкайтам дип сөенгәнем тагы. Хәерле булсын. Ни булса да, хәзер безгә ашыгырга кирәк. Йокыдан уянуга ашарга сорый башлый ул. Гиззелбанат апайның кәҗәсе исәнме? Исән. Үзе дә, кәҗәсе дә исәннәр. Анда алар сезне көтеп мәш киләләрдер инде, диде Зариф, һәм бер артлы сорауларын яудырды. Күрше, безнекеләрдән хат хәбәрләр алып кайта алдыңмы? Ни хәлләрдә калдылар? Ерак сәфәрләренә китмәделәрме әле, дип, сүзне икенчерәк юнәлешкә бору ягында карады. Бары да Аллага шөкер, калганын юлда сөйләшербез, дип, Нурислам ашыктыра төште. Кузгалдылар. Ир хатынын җәһәт кенә күтәреп алып тарантаска утыртты. Һәм берни дә әйтми, баланы аның алдына салды. Зәкия алар янына утырды. Саҗидә әкрен генә Зәкиягә борылды. Бу баланың әнисе кайда соң? Нишләп ул Нурислам кулында? Саҗидә апа, миңа берни дә мәгълүм түгел. Нурислам абый үзе сөйләр әле. Мине озын юлда ярдәмче булырсың дип Локман абыйлар җибәрде. Казанда әнием белән күрешермен дип шатланып риза булдым. Ай, җаным, уяна бугай, дип Саҗидә каушап калды. Үзем алыйм әле, ул миңа ияләнгән шикелле инде. Сезне күргәч яҗылап җибәрер. Нурислам абыйны бик ярата, дип, Зәкия баланы үз кулына алды һәм битенә япкан батист җәймәне ача төште. Саҗидә кырыйдан гына булса да күз төшерми кала алмады. Чыннан да сабый уянып килә. Менә ул күзләрен зур итеп ачып, Зәкиягә текәлде. Зәкиянең «Бөркетем, син кайда?» дип дәшүе булды. Нарасы шундый матур итеп елмаеп җибәрде. Хәтта юрганы эчендә бөтен гәүдәсе белән әллә нинди хәрәкәтләр ясый башлады. Саҗидә әле Нурисламга, әле балага карап үнсез калды. Нидер әйтергә дә теләде кебек, әмма теле әйләнмәде. Нурислам, бу нарасы синең үзеңнеке бит. Дөресме дип тә сорамыйм. Аны кем генә күрсә дә шулай диячәк. Әнисе кайда, нигә бала синең кулда? Синнән дөрес җавап көтәм, дип, ниһаять телгә килеп сорау арты сорауларын тезде Саҗидә. Бу дөньяда юк инде ул Саҗидә. Оннан икебезгә дә атап язган соңгы хатлары, үлеме алдыннан язган васыятнамәсе һәм үзе Бөркетем дип йөрткән шушы улы калды, дип җаваплады Нурислам. Инна лилляһи ва инна иләйһи раҗиғун, дип, Зариф белән Саҗидә мәрхүмәгә дуа кылдылар. Соңгы соравым, кем иде ул Бөркетнең әнисе? Зөмәрә исемле түгелме? Берничә мәртәбә синең әллә төш аралаш саташып дип әйтимме, шул исемне әйткәнеңне ишеткәләдем бит мин. Соңгылары Нургалиләр кайткан көннәрдә шикелле хәтеремдә. Шулмы? Әйтергә теләмәсәң, үз иркең Нурислам, үпкәләмим, дип, Саҗидә мөлдерәмә күзләре белән әле иренә, әле балага бакты. Әйе, Саҗидә. Ул шул син сизенгән Зөмәрә иде. Урыны җәннәттә булсын. Синең алда аның бер гөнаһысы да юк. Синең үлем көтеп яткан көннәреңдә тәскирәм белән синең өчен иң кайгырткан кешеләрнең дә берсе ул булды. Һәр намазы артыннан сиңа исәнлек сорап дуга юллаучы да ул булды. Хәтта минем исемнән акча, посылкалар салуын да монда кайткач кына белдем бит. Билгеле, мин аны сиңа теләсәм дә әйтә алмадым. Бер кайчан да миннән фатир хакы да алмады ул. Гел, синең авылда балаң, авыру хатының бар. Сыерыгыз да юк, акчаңны җыя бар. Ачлыктан соң тормышыңны рәтләрлек булсын. Минем үз табышым үземнең киләчәгем өчен җитәрлек дип торды. Әле балам кем кулында гына тәрбияләнсә дә, аның үз өлеше дә булырга тиеш дип, аның өчен дә акча калдырган. Алсам да аптырадым, алмасам да.
Зәкиябез шаһит. Миннән соң фатирына шушы кызны яздырып, аңа үз баласы кебек караган. Зәкия дә маладис. Ул Зөмәрә апасының сердәшенә дә, безнең телгә өйрәтүче остазына да, авыру көннәрендә тәрбиячесенә дә, шушы бала тугач, аның эчендә бөтен көчен куйган игелек тулы җанга әйләнгән. Локман абзый Зәйнәп апалар белән бергә Зөмәрәне гүргә иңдерүче дә ул булган. Ә мин өлгерә алмадым шул. Зәкия хәзер безнең гаиләбезнең, бигрәк тә улымның иң якын кешесе булачак, Аллаһы боерса. Кем белгән, Саҗидә. Һәйбәтләп тәрбияләп үстерә алсак бу егетне, бәлки үзебезнең картлыгыбызда иң өметле тәрбиячебез булыр Аллаһының рәхмәте белән. Чыннан да, һәр кешенең язмышы үзе бер гыйбрәтле тарих. Ул чагында кем уйлаган шушы нарасы киләчәктә Саҗидәнең генә түгел, Гәззәбануның да бердән-бер игелекле терәгенә әйләнер дип. Баланың юл буе бик тыныч һәм озак йоклавы Зәкияне гаҗәпләндерми калмады. Айруча сабыйның бер уянып, күзенә карап, әнисе әйтә торган сүзне дә ишеткәч, ничек куанганын күрсәтеп кабат йоклап китүе. Инде Нурисламның Зөмәрә турындагы матур да, бер үк вакытта сагышлы да истәлекләрен сөйләгәндә, барысы да ихтыярсыз балага күз салгалап алдылар. Ә ул тәмләп, изрәп йоклый. Йоклый гынамы? Ничек матур итеп елмайгалап тагыла бит әле. Шунда Зариф Зәкиянең аптырап утырган хәләтен күреп, шыпыртлап кына булай диде. Барын да аңлап, тоеп ята ул балакаем. Әнкәсен әти кешенең шулай матур итеп, ихлас искә алуына, иң мөһиме, гадел искә алуына һәр елмаюы белән рәхмәтен белдерүе дип аңларга кирәк. Зәкия кызым, син дә шулай аңларга телисең шикелле. Әмма ышанасың килми, очраклык кынадыр дип уйлыйсың бугай. Тик бу сабый күңеленең ни кадәр сизгер булуын исбатлаган бер мисал гына әле. Сабый күңеленә яманын да, яхшысын да белдереп тора торган үз фәрештәләре була. Эй, Зариф абый, минем күңелемдәгенең барында кайдан белдегез сез? Син үзең дә шул гынахсыз сабыйлар өммәтендә икәнсең бит, бала. Рәхмәт Нурисламга. Әгәр тагын бер улым булган булса, сине үз киленем итәр өчен ниләр генә эшләмәсем мин. Һай, җәмәгать, ир бала белән ата күңеле арасында ниләр ятканын, аларны ниләр бәйләгәнен белмисез шул. Карагыз әле, бүген тургайларның сайраулары да бөтенләй башкача бит. Кичә төне буе талгын гына яуган яңгырдан соң табигать үзе дә яңадан туган күк. Авылыбызга яңа туган гынахсыз сабый, ир бала кайта. Нурислам күршемнең улы кайта. Нургалием белән сизгән идек без аның монда кайтасын. Менә ул ата белән ир баланың уртак күңеле. Сайрый тургай, баласын җуйган бугай. Баласын җуйган тургайдай, ник моңаям мин булай дип, Зариф үзенең үтә дә моңлы тавышы белән әкрен генә җырлап та куйды. Сабый исә йоклый. Булачак әнисе кулында изрәп йоклый бирә. Авылга килеп җиткәндә генә уянды ул. Зәкия аны тиз генә үз кулына алып астын кырытты. Нурислам сумкадагы сөтле шешәне алып, тәмен татып карады. Зәкия үзе тикшермичә аны балага бирергә ашыкмады. Сабыйның берни дә эше юк. Аңа тизрәк ашарга булсын. Урамны яңгыратып кычкырып елавын белә әнә. Нурислам Саҗидәсенә елмаеп кына карап, менә әнисе, без шундый инде, ашамсак малайбыз дип, улы белән ничек горурлануын белдермәк булды. Булышырга тәскирәбез бар. Минем дә тәҗрибәм җитәрлек хәзер, борчылмаямы? Җан биргәнгә җүн бирә дип, Худайның рәхмәте белән тәки апкайта алдым бит малайны. Кеше сүзе булмый калмас. Тик мин сиңа ышанам, Саҗидә. Сынатмассың дип уйлыйм. Эй, Нурислам, мин сине яшь хатынын баласын ие белән алып кайта икән, Нургалине дә уздырган, кеше күзенә ничек күренербез дип хурлануымнан нишләргә белмәдем. Баланы күрүгә мәлҗирәп төшкәнемне үзең дә күрдең бит. Нишлим соң, үзем сине шулай куандыра алмагач. Кая минем бөркетем дип Зәкиянең дәшүенә елавыннан туктаган сабыйга сөтле шешә бик вакытлы булды. Капка төбендә өлкәннәрнең кайтуларын инде күптәннән көтеп йөргән Тәскирә белән Хафиз бәбине күреп шаккаттылар.
Ни әйтергә дә белмәделәр. Тәскирә әтисенә атылды. Хафиз өйгә, әнисе янына ашықты. Баланы өйгә Зәкия апасы алып керде. Нургалиләр җибәргән бик зур, бикләнә торган сумканы тарантаста калдырып, Зариф та үзләренә ашыкты. Гәззәбану Нургалиләрдән килгән әйберләрнең тарантаста икәнен белүгә, балага да карап тормады. Хафизны җитәкләде дә бакча башыннан гына үзләренә йөгерде. Зур сумка өйдә иде инде. Кайнанасы сумканы ничек тә ача алмаганына гаҗизләнеп, «Синең белән миңа язган хатлары шушында», диде Зариф. «Ача гына алмыйм бит». «Хәзер, әнкәй, хәзер җаным», дип, Гәззәбану илгәре сумканы кочагына алды. «Әни, ач инде тизләк, әнә әби ничек көтә, мин дә...» Ниһаять хатлар, тагын әллә ниләр. «Әнкәй җаным, менә монысы сиңа», дип, калын гына конвертны кайнанасына сузды Гәззәбану. «Үзең генә укып бирсәңче, балакаем, бу арада күзем дә начарланды. Күп җылаганныкыдыр инде». «Һай җаным, башта үземнекенә күз йөртеп кенә алыйм да. Эй, рәхмәт төшкере, хатымны алган икән. Хатыма каршы җавап хаты бу, әнкәй. Малай була калса, Харис дип кушарга дигән. Эй, сөенгән, әнкәй». Зилкамал елап ук җибәрде. Хафизның анда-монда эше юк, ашыга мышнап сумка бушата. Зариф керә-керешкә бу матур манзараны күреп, аларны бүлдермәс өчен бусагадан да узарга кыймый торды. Җанына илаһи рәхәтлек табып, ләззәтләнеп күзәтүен дәвам итте. «Эй, Нургали балакаем, менә хәзер шушы 4 бөртек Газизнең ничек шатланганнарын үзең күреп торсаң нишләрең икән?» Ихтыярсыз туган әлеге уеннан Зарифның үз керфекләре дә чыланмый кала алмады. Үзенә язылган хаттагы бераз борчулырак хәбәрләрне, бигрәк тә Нурислам аркылы ишеткәннәрен бу бәхетле җаннарга хәзер ничек әйтмәк кирәк? «Я Раббым, бир сабырлык, рәхмәтеңнән ташлама». Кинәт Хафизның «Калагыз әле миңа, әбәү бабай, син дә мондамыни?» дигән тавышына күтәрелеп карасалар, «Әтием төсле булдыммы?» дип Хафиз каршыларына ук килеп басты. Өстендә ябык якалы озын кара казаки, чалбары белән пар. Башында тирәнрәк эшле кара бәрхет түбәтәй, аягында читек кәвеш. «Яман күзләрдән үзең сакла, бер Аллам. Гел кечкенә Нургалием булгансың бит, улым. Ни арада табып, ни арада киенеп өлгердең?» дип, әнисе аны әйләндерә карады. Битенең үбелмәгән җире калды микән? «Мин күреп тордым аның ничек киенгәнен. Маладис бит ул минем улым. Беребезгә дә ялынып тормады», дип, бабасы да мактап куйды үзен. Ул да булмады. «Күршеләр, сезне көтәбез. Зилкамал апай, син дә калма. Улың яныннан кайткан кунак кызыбыз да сезне көтә», дип, Нурислам да кирип җитте. Шунда Хафизны күреп, «И, котлы булсын, Хафиз. Шушы киемнәреңнән әтиең төсле булып кирәме? Тәмам егет булгансың. Тәскирәң шаккатсын әле», дип, Хафизны күтәреп үк алып чыгып китте. Кайтып керүгә, Нурислам чормадан Тәскирәнең сиртмәсе белән тал бишеген алып төште. Аларны чистартып, кояшта җилләтеп, элеккеге урынына элеп тә куйды. Саҗидәсе бишек эченә йомшак урын җир әзерләде. Бишекне өстән үк урап ябып куя торган юка каплавычын сандыгыннан эзләп тапты. Хәсиятленең хәсиятлесе инде. Тәскирәгә кирәге беткәч, юып, төреп сандыгына салган булган. Сандык исләрен бетерәсе килеп, ишек алдында җилләтергә дә өлгерде. Баланы юындыруны Гиззелбанат бик теләп үз өстенә алды. Таң белән ягылган мунчаны башта тикшереп, кирәк яракның барында әзерләп бетергәннән соң гына алып керде сабыйны. Суны тәмам сагынган икән бичара. Канатларын җилпегән кош сыман, шундый тизлек белән чупырдый башлады. Хәтта тәҗрибәле Гиззелбанатны каушатып җибәрде. «Һай җаным, кулымнан төшеп китәсең бит инде. Әкренрәк кылан, балакаем. Күрмисеңмени? Мине дә җеп бөртексез иттең бит», дип назлап дәшкән бу тавышны да шул кадәр үз итте сабый. Чыркылдап ук җибәрде. Аяклары белән тагы да көчлерәк тибенә башлады. Чыркылды чәбәләнә бит җаным. Нурлар чәчеп торган чим кара күзләре белән бер үзлексез үзе Гиззелбанатны күзәтә. Әйтерсеңлә чиксез шатланып, аңа рәхмәтләрен белдерә. «Әйдә, балакаем, җитте. Юындыра башлыйм үзеңне. Әнә, бот араларың да кызарып киткән», дия, хуш исле Гөлҗиһан сабыны белән юындырды уланы.
Узаграк тордылар, ни хәлләре бар икән дип, нәкъ кирәк вакытта Саҗидә килеп керде. Су эчендә рәхәтләнеп яткан баланы күрү белән, Субханалла, күз тимәсен дип сокланды. Күршесе коендырырга дип әзерләп куйган суны Саҗидәгә сибәргә кушты. Аннан теләкләр тели-тели баланы җәймәгә төрә башлады. Суы сарыксын, егетебез калыксын, таза булсын, сау булсын, тормышы да бай булсын. Аллаһның рәхмәтендә озын гомерле булсын. Аны үстергән ата-анага игелекле җан булсын. Шунда Саҗидәгә малайның мул гына хәзинәсенә ымлап, хәтерлисеңме, Нурисламның үзеңә үгез бозау күтәреп кергән төшеңне? Менә ул синең төшең. Табигатьтә без белмәгән, без аңламаган әллә ниләр бар ул, диде. Гыйселбанат апай, җаным, бу баланың да кендеге бисе син булган күк булды бит әле. Тәскиремне дә синең шушы теләкләрең белән кыендырган идек. Мин дә шуны уйладым. Теге елны бер-бер артлы Гәззәбану белән икегез арасында кендеге бисе булып йөргәннәрем исемә төште. Бу юлы да Аллаһы боерса, Гәззәбануның нарасыен исәни мин кабул итәргә язсын. Карале, Саҗидә, әгәр бик тырышсак, синең күкрәкләреңә сөттә төшәчәк, менә күрерсең. Күкрәк бизләреңә массаж ясарбыз. Баланың үзеннән дә суырттырырга тырышырбыз. Тормышта андый очраклар бар ул. Ай, белмим, буш имине суырып торыр микән ул? Нурислам аны бик зирәк ушламалай ди. Буш сускины суырып та карамаган, теле белән төртеп кенә төшерә ди. Кендеге бисе дә төшеп калганнардан түгел. Әллә нинди тәҗрибәләре бардыр әле, име балакаем, дип, Гыйзелбанат кулында йоклап киткән сабыйны бисмилласын әйтеп бишегенә салды. Түбәсе күккә тигән Нурислам ишек алдының буеннан буена 2 рәт итеп кер бавы сузды. Саҗидә юлда җыйналган бала чүпрәкләрен юып элеп куйды. Бала чүпрәкләре белән тулган ишек алдыннан да мәхәббәтле урын тагы кайда булырга мөмкин дип уйлады хатын. Бу аның күптәннән зарыгып көткән, әмма тормышка ашмас хыялы иде. Гәззәбанулар кергәндә бала йоклый иде. Уятмас өчен бишек тирәсенә баручы булмады. Балалар күзенә чалынмагач, Гәззәбану: "Кара, безнең Хафиз монда түгелмени? Тәскирәсе дә күренми", дип сорады. Алар Зәкия апалары белән Гыйзелбанат апаларда бәбигә мәми пешерәләр, диде Саҗидә. Әйдә, утырыша башлагыз, алар да кирип җитәр. Өстәлдә ниләр генә юк. Уртага каплап куелган табакны ачып җибәрүгә, сап-сары тутырган тавыкны күреп, Нурислам көлеп үк җибәрде. "Вәт, әнисе маладис. Белә бит ул минем нәрсә яратканны. Каяпчак булып куйым әле. Шул кадәр уста пешерелгән, шартламаганда, чатнамаганда. Барыгызга да рәхмәт, күршеләр. Безнең хатыннарга җитәме соң? Тутырган тавыкны бездә ким яратмыйбыз үзе", дип көлдереп куйды Зариф. Чыр-шу килеп, Зәкия апаларын җитәкләп, балалар да кирип җитте. Зарифныкылар матур итеп киенгән Тәскирәне күргәч ах иттеләр. Балалар икесе дә бүген гадәти генә киемнәрдән түгел иде. Шәһәрнең аристократ балалары гына кия торган киемнәр. Икесенә дә Маһирә апалары бүләге дип аңлатты Нурислам. Балаларны яңа киемнәре белән котлап, Хафизга тавыкның ботын, Тәскирәгә канатын бирде. Зәкиягә дә очасы кыз дип канат эләкте. Ашны чыгарырга Гәззәбану булышты. Маһирә турында сүз чыккач, Гәззәбану: "Безгә дә хат язган. Әнкәй белән Биби Җамал әбигә кәҗә мамыгыннан бәйләнгән зур шәл, әткәйгә кара күлдән тегелгән түгәрәк бүрек, туачак нәниемә күп бүләкләр, үземә авырлы вакытымда кияр өчен үзбәкчә бөреп тегелгән киң күлмәк җибәргән", дип, аңа рәхмәтен укып куйды. Безне иң гаҗәпләндергәне, үзенә Биби Җамал әби сөйләгән Гөлҗәүһәр белән Мөхәммәд Нур тарихын китап шикелле итеп язып җибәрүе булды. Тышына фаҗигаи мәхәббәт, кыйсса, Гөлҗәүһәр белән Мөхәммәд Нур язмышларына багышлана. Көйек авылының атаклы кендек әбисе 97 яшьлек Биби Җамал әби авызыннан дип язылган. Һәм Биби Җамал әбинең үзенә тапшырырга кушкан. Үзеннән соң кемгә тапшырасы килсә дә, үз ихтыярында диелгән. Бездән әбекәйнең үзенә укып бирүебезне сораган. Үз күзләре күрми бит. Бер дәнәсен үзбәк теленә күчереп яздым дигән. Үземдә укучы яшьләребез чиратлашып, бар дөньяларын онытып шаккатып укыйлар дигән.
Бу сүзләрне исе китеп тыңлап утырган Гиззелбанат уйга калды. Ай Ходаем, Маһирә монысын сиңа җибәргән иде дип, Нурислам миңа да бер төргәк бирде бит. Мин аны өстәлдә генә калдырдым бугай, карап алырга арасы да тар булды. Алай-болай минем сөйләгәннәремне дә язып җибәрмәдем икән. Үзең сакла берүк. Моңарчы әле йортымны басымчак итүче булмады булуын. Айрым бер хөрмәт белән карадылар, шөкер. Балачага кызыксынса гына инде. Туктале, тиз генә барлап, сандыгыма салып керсәм җаным тыныч булыр дип уйлап, өенә чыгып керү ягын карады. Табын янындагылар барысы да бик канәгать, айрыша Гәззәбану. Бу арада үземнең дә тутырган тавыкка нәфсем барыя. Пешергән вакытта авызыма сулар килде. Шулпасының бөтен өйгә таралган хуш исләрен иснәп туя алмадым дип сөйли, иллә дә тәмләп ашавын белде. Шуңа куанып утырган кайнанасы үз өлешләрен дә шыпырт кына килененә таба шудырды. Зариф читтә каламысың? Аша, балакаем, аша. Әгәр нәфсең бар икән, синең өчен иртәгә үк бер тавыкны тутырырбыз, боерган булса, диде. Эх, шушында Нургалием дә булса, ничек куанып, горурланып утырырым. Янында Маһирәсе утырса да риза булырым. Әллә ни көнләшмәсием дә шикелле. Никахларын яңарттылар микән? Нурислам белми калмас, сорарга кирәк әле. Нишләптер икесенең берсе авылга кайту турында ник бер сүз язсыннар, ләммим. Бүген үк хатымны языйм да Зәкия артыннан җибәрим дип уйлап куйды Гәззәбану. Зөлкамал юк-юкта бишеккә караштыргала бала. Аның бала белән кызыксынганы, аны күрәсе килгәне әллә каян сизелеп тора. Тиз генә уянмас әле ул. Ничәмә көннәр юлда су күрмәгән баланы парлы мунчада юындырып чыгару бигрәк әйбәт булды. Селкенми дә йоклый балакаем, диде Нурислам. Кара әле, Нурислам, документлары бармы соң аның? Ташкентта яздырганнармы, исем мазары куелганмы дип сорауларын яудыра да башлады Зөлкамал. Бары да тәртиптә, Зөлкамал апай. Туу таныклыгы бар. Ташкент мулласы кушкан исеме Исламгали, әтисе Нурислам Хадиев дип язылган. Туган көне 10 июнь 1924 ел Ташкент шәһәрендә диелгән. Бәрәкалла, машалла, исәни мин генә үссен инде. Бәхете белән кайткан җан булсын. Бу яңа йортына төкле аягы белән кайтсын. Ата-анасына да көтелмәгән бәхет алып кайтсын. Амин, диде дә Зөлкамал, тиешле дугасын кылды. Әнисенең исеме язылганмы дип сорамакчы булган иде дә, сабырлыгы җиңде. Анысы миңа нигә кирәк, үзләре беләләрдер дип уйлады. Монда да шушы көннәрдә үк Фарук мулладан Коръән укытып, аның белән дә киңәш табыш итеп алырга кирәк булыр дип киңәшен дә бирде. Ташкент күчтәнәчләре һәм Саҗидә пешергән шәй ризыклары белән тәмләп шәй эчкәннән соң, Зариф сый хөрмәткә дуга кылдырды. Зәкияне үзләренә алып чыгарга хуҗалардан рөхсәт сорады. Зариф абый, рәхмәт инде. Нургали абый да кунарга Гәззәбану апаң янына керерсең дигән ие. Мин тиз генә мунча кереп чыгыйм, аннары тәскирә озатып куяр үземне, диде Зәкия. Эй, җаным, мунча үзебездә дә әзер. Туры шунда китәрбез. Нургали абыең үземне тәгәрәтә чапкан шикелле, сине дә бер тәгәрәтеп чабыйм әле. Безнең мунчамы, Зәкия, искитмәле әйбәт. Анда аталы-уллы әткәй белән Нургалием кулы шул. Эзләп тә бер килешмәгән җирен тапмассың. Озак юындылар алар мунчада. Ниләр генә сорашмады Гәззәбану. Әмма күңеленә бер кайчанда тынычлык бирмәгән никах турындагы сорауны бик теләсә дә бирергә кыймады. Үз-үземне кимсетү булыр бу дип уйлады булса кирәк. Зәкия япь-яшь булса да бик сак, сабыр кыз булып чыкты. Күбрәк Зөмәрә апасы турында сөйләргә тырышты. Шулай да әллә уйлап җиткермичәрәкме, Маһирәнең Исламгалине үзенә бик тә ияләндерәсе килгәне турында, үз итәргә тырышып та карадылар инде бу сабыйны Маһирә апа белән әнисе дип ычкындырды. Гәззәбануның шитләрнекен ансат кына үз итәргә аларга бир инде дип корырак кына әйтеп куюы Зәкияне куырып китерде. Ул ни дияргә дә белмәде. Үз хатасыннан ике бите комачтай кызарды бичараның. Төне буе ут сүнмәде Зарифларда. Зәкия иртәгә Казанга китәргә тиешлеген әйтүгә, Гәззәбану Нургалиенә хат язарга кереште. Хит бер генә көнгә калсаң ие. Улыбыз яныннан кайткан бик кадерле кеше бит син безгә балакаем, дип Зөлкамал үзгәләнә үк башлады. Апа җаным,
Минем дә әнием тилмереп көтәдер. Бер генә кич булса да үз өебездә дә кунасым килә. Лоқман абзый да зинһар тоткарлана күрмә дигәние. Карагыз әле. 3нче көн Мәхмүд Казанга җыенам, Гөлсем апай чакырткан дип сөйләгәние. Китеп өлгермәгән булса, Зәкия безгә дә иптәш булып бергә китсәләр, менә тирәшәп булырые, диде Зариф. Өйдә ул, өйдә. Саҗидәләргә керер алдыннан гына күрдем мин аны. Картым, җәһәт кенә үзең кереп сөйләшеп чыкмыйсыңмы соң, дип Зөлкамал Зарифны Мәхмүдләргә кертеп җибәрде. Зариф тиз арада әйләнеп тә чыкты. Булды, балакаем. Иртәгә үзе дә китәргә җыенган булган. Станцияга үзем илтә барам дигәнием, кая ул? Мәфрүзәсе белән икәүләшеп каршы төштеләр. Үзем илтәм генә дип тора бит Мәфрүзә. Бигрәк уңган бала инде, җаным. Газим җаныбыз гына күрмәде мәрхүм. Иртә белән сәгать 8 тулганда кузгалырбыз. Кунак кызыгызны үзебез киреп алырбыз, диде Мәхмүд рәхмәт төшкере. Кайчан кайтасын сораганыем, тушнысын гына әйтә алмыйм. Иртәгә Гөлсем апайның кунагы Кари әкәне каршылагач, әти янына зиратка барып кайтам. Берсе көннәрсез дә кайтып булмас, диде. Иртәгә Мәхмүдтән сораштырырмын әле. Зөмәрә апай күршесе Кари әкә түгел микән ул? Әгәр ул булса, миңа да күрергә кирәк аны, диде Зәкия. Бәлкем шулдыр. Гөлсем безгә килгәндә, Нургалине дә, Лоқманны да яхшы белә ул дигәние. Алайса шул инде, Зариф абый. Зөмәрә апайны җирләгәндә иң зур ярдәмче Кари әкә булды. Шуннан да шул Кари әкә булса, Нургали абыйларның хәлен белә дә белә инде ул. Нинди хәлне? Дип әсәрендә Гәззәбану. Юк, киттеләр микән ерак сәфәрләренә дип кенә әйтүем иде, дип котыла алды Зәкия. Шомлы хәбәр. Мәхмүдне 4 күз белән көткәндәй көтте Зариф. Зәкияне озатуга, яна Нурислам белән дә икәүдән икәү генә сөйләшеп чыкты. Син үзеңне ул кадәр бетермәле, Зариф абый. Көтик Мәхмүдне. Син мине барында әйтеп җиткерми дип уйлыйсың ахыры. Безне озатырга Нургали үзе дә кайтмакчы. Аны көтеп утырганда, ашыгып кына бер кибетчебез килде дә, кибеткә ниндидер 2 кеше килде. Хуҗаларыбыз белән бухгалтерны да дәшеп, кабинеттан ниләрдер сөйләштеләр. Аннан безне һәм барлык хезмәткәрләрне үзебез чакыргач килерсез дип тараттылар. Кибетне бикләп, пломба салдылар. Аннан безнекеләрнең өчесен дә ияртеп куядыр киттеләр. Без аларны икенче кибетләребезгә баралар булса кирәк дип уйладык, диде. Бу хәбәрне ишеткәч, Зәйнәп апа агарып китте. Йөрәген тотып кәнәфигә килеп утырды. Мин дә бу хәлендә әнине ташлап китә алмыйм. Сез үзегез генә кузгалырсыз инде, атлар көтә, диде Маһирә. Бездән соң иртәгесен Лоқман абзый белән Нургали Кытайга юл тотарга тиешләре. Менә ничә сөйләсәм дә, Зариф абый, шул инде, артыгы да киме дә юк. Түлке Зөлкамал апай белән Гәззәбану белә күрмәсен. Минем тирәдәгеләр берсе дә белми. Бәлки әле хәлләр без уйлаганча ук начар да түгелдер. Үзбәкләрдә үзгәрешләр дәүләт күләмендә көтелә булса кирәк. Мин эшләгән кибеттә үзбәк сатучылар нишләптер мине бик якын иттеләр. Бу юлы очрашкач, менә нәрсәләр ишеттем әле мин алардан. Оҗмахларга тиң үз дәүләтебезне СССР дигән капкорсак урыслар йотарга маташа икән. Безнең хөкүмәт башындагы үзбәкләр әллә ялгышалар, әллә сатылалармы, ризалык биреп яталар икән. Халык каршы. Урыс килсә, талавын белә инде ул. Оҗмахка кызыгалар, эшләргә яратмыйлар. Башыңда шумел камыш белән генә әллә кая барып булмый ул. Ярар, урыс инде ул. Күпләргә мәгълүм, холкы белән дә, эше белән дә, ашы белән дә дигәндәй. Менә татарларыбыз, үз мөселман татарларыбыз ни күрсәтте соң? Ачлыктан күпмегезне саклап калган татарларыбыз әйтергә дә оят, хәрби бригада булып килеп, күпме үзбәкләребезнең канын койдылар. Басмачылар имеш. Үзбәк халкы хәзер мондый татарларны рәнҗеп искә ала. Син гафу ит инде безне, Нурислам туган. Татар халкының мондый юлга үз иреге белән басмасына ышанабыз. Күп вакытта хакимнәр үзләре бутый халык башын дип сөйләделәр. Ни генә булмасын, тормыш дәвам итә. Алдан ниләр генә күрәселәребезне анык кына әйтә алмавыбыз һәм борчылуларыбыз чорына күрә бик табигый, Зариф абый. Ярый, күрше, шулай да яхшыга өметләник әле. Малайыбыз ни хәл соң? Биетәме? Төнлә ничек йоклады? Саҗидә тынычланып беттеме инде?
Эй, Зариф абый, нишек алып кайттым әле, Худайның рәхмәте. Сөйінеп бетә алмыйбыз. Шундый җанлы тормыш хәзер бездә. Барыбызны да биетә, ничек кенә биетә әле. Саҗидә дә бик маладис. Малай өчен нишләргә белми. Бүген төнлә бераз борчылгалап алды үзе. Һава алыштырадыр мөгаен. Тәскирәне бик ярата, карап кына тора. Күрмиерәк торса эзләнә үк башлый. Авыл сәвитенә, Фатихның үзенә бар. Ислам Галиебезне монда теркәргә кирәк хәзер. Малаең өчен җир өлеше алырсың, Аллаһы буйырса. Карале, Нур Ислам, борчуларым белән әйтергә дә онытып торам. Кортларың да бик тырышлар булып чыкты. Син югында 2 мәртәбә карап алдым. Әйбәт ташыйлар балны. Мин кортлар караганда безгә дә кер. Үзеңә өйрәнергә кирәк хәзер. Шул вакыт шәрран ярып кычкырып Хафиз килеп керде. Бабай, син кайда? Чапталны җигик әле. Әни белән Биби Җамал әбине алмага балабыз. Кузлага күчел үзем булам. Эш кешесе бит ул минем улым. Бабасы шикелле теләсә кайда ләштит сатып йөрми. Әйдә улым, әниең дә көтәдер безне. Ләштитеңне ничә тәңкәгә сатасың, бабай? Өйдә генә сат син аны. Әбидә акча 1 букча, дип үз сүзеннән үзе рәхәтләнеп көлде Хафиз. Бабасы көлүдә Хафизны да уздырды. Эй, улым, кечкенә Нургалием бит син минем. Син булмасаң нишләрем? Тиле җыеп күн эшләлиең, бабай. Ул күн белән нишләрбез? Кәнфит итеп тешләрбез? Тешең төшсә нишләрсең? Бабай булдым диялмен. Тәки син җиңдең, улым. Җиңүчегә ни тиеш? Җиңүчегәме? Ни сыласа, шул тиеш. Беләсеңме, бабай, мин нәрсә сылалыйм? Нәрсә генә сорасаң да мин бирергә тиеш булам бит, улым. Мине кашкага атландылып, үзебезнең улам буйлап алып баласың, яме? Бир 5-не, улым. Мә, бабай, 10 булсын, кулым шифалы булсын. Минем өчен синең кулдан да шифалы кул бу дөньяда юктыр ул, балакаем. Рәхмәт, бабакаем. Буларның тел уенын сокланып тыңлап торган Гәззәбану: "Эй, әткәй, сиңа күпме генә рәхмәтләр укысам да аз булыр. Ничек шулай оста итеп өйрәтә аласың син? Гел кечкенә артист булып бара бит, әй. Эх, әтисе дә күрсә, минем шикелле тыңлап та торса, икегезне дә кочаклап, нинди генә матур сүзләр әйтмәсие. Мәле, улым, бүләк киемнәреңне киеп, нәк әтиең төсле булып утыр әле кузлага", дип, кайнатасы янында горур басып торган улына карап сокланып туя алмады. Бабасы белән сүз алышуда җиңүче булып танылу Хафизны шул кадәр сөендерде ки, нишләрен белмәде сабый. Өстәвенә әнисе дә мактап җибәргәч, очар коштай булып чаптар янына атылды. "Хәзер без синең белән улам буйлап очып кына балылбыз. Биби Җамал әбине ышылтып кына монда ап кайтылбыз. Аңладыңмы? Ә мин хәзер әти төсле итеп киенәм", дип, әнисе кулыннан киемнәрне алып, мунчага йөгерде. Мунчаның алгы ягыннан: "Бабай, дугага кыңгылау куяме? Әбекәй белнәлсә күлми бит ул. Кыңгылау тавышына сөенеп килел, кызык булыр", диде. Ярар, балакаем. Җиңүченең һәр сүзе минем өчен закон. Күз генә тимәсен инде үзеңә. Бигрәкләр дә зирәк булып чыктың бит әле син, улым. "Бабай, миңа башка күз киләкми. 2 күзем булгач", дип көлеп тә куйды тегесе. Ат та җигелеп бетте. Ялт итеп елмаеп, егет тә килеп чыкты. Үзенә үлчәп тегелгәндәй шим кара казаки чалбардан, казаки астында кайтарма якалы аппак күлмәк, аягында шулай ук кара төстәге йомшак күн читек кәвеш, башында кара бәрхет түбәтәй. Әйтерсеңлә, каршысында кечкенә генә чын затлы шәкерт диярсең. Бабасының билгеле инде, "Субханалла" дип кат-кат әйтелгән сүзләр тезмәсе астында тулып ташырдай мөлдерәмә күзләр. "Эй Раббым, ошбу сабыеңны бәхеткәйләреннән мәхрүм итә күрмә. Ятимлек хәсрәтләрен бер үк бирә күрмә. Яман күзләрдән үзең сакла." Әйтерсеңлә, малкай да шундый ук ярлыкау белән сабыйга текәлгән. Үзенең ифрат ягымлы гөрелтеләре аша тышкы кыяфәте белән яшь хуҗасына нык охшаган Хафизга нидер аңлатырга тели кебек. "Сагына чаптар, бик сагына шул Нургалине." "Туктале, бабай, чапталга ипи апчыгып каптылыйм әле. Әбинең теше үтмәгән кибән башы калган ие", дип, Хафиз йөгереп кенә кибән башы ипине алып та чыкты. Ул да булмады, өстен башын алыштырып, шулпыларын шыңлатып, үзе белән гүя кояшны да ияртеп, Гәззәбану да чыкты.
Әллә аның шулай бәйрәмчә матур булып чыгуына куаныпмы, әллә Хафизның тәмле ипи белән сыйлауына рәхмәтен белдерепме, чаптар шундый итеп кешнәп җибәрде, урамны гына түгел, хәтта бөтен авылны яңгыраткандыр мөгаен. Кызык бит ул безнең Хафиз. Әни толымналыңа көмеш чулпылалыңны так, пожалуйста, дигенә бит. Күзе күрмәгән биби әбигә күңелле булыл ди. Пожалуйстасын кемнән өйрәндең дигәнием, Фәми абый гел шулай әйтә ди. Үзенә ашаган сүзләрне отарга гына тора җаныкаем. Хафиз кушкач, менә шул чулпылар арасында тоткарландым да инде. Аннан соң әнкәй дә чыгып җитмәсме диебрәк уйлаганым. Эшләрем күп булса да, сезне чыгарып җибәрмичә тәки кузгала алмый торам. Әле кайчан гына сезне ташлы яр җыенына озаткан чакларыбыз күз алдыма килде дә, тагын күзләр мөлдерәмә. Эй, әткәй, әйтмә инде. Төштә күргән шикелле генә калды инде ул көннәр. Сез әнкәй белән икегез бигрәк үзгәләнәсез. Әнкәй өчен курка да башладым инде. Күзгә күренеп бетерешә. Сөйләштереп тә булмый, тамагына да рәтләп ашамый. Юкса Нургали бик кистереп әйтте бит. Маһирә кайтса да, кайтмаса да, урып җыю башланганчы кайтып җитәм. Сездән башка яши алмыйм мин хәзер, диде бит. Бу юлы мин алай ук сабырсызланмыйм үзе. Әллә карынымдагы балам да шулай кушамы? Сез дә бирешмәсәгез ие. Әнкәйне Казанга алып барып, берәр духтырга күрсәтеп кайта алсаң начар булмас ие. Гыйззел Банат апай да шулай ди. Рәхмәт, кызым. Әле дә ярый сез бар. Әниегез өчен үзем дә борчылам. Шушы арада берәр чарасын күрми булмас дип йөри идем. Раббыбыз рәхмәтеннән ташламасын инде. Кара, күчеребез кая китте соң әле? Тәскирәне дә чакырам дигәние, әнә чыгып килә. Нәрсә улым, Тәскирә керәме? Юкла, аның бәбие бал бит хәзер. Исламгали кайткач, шишти әллә кем булды ул, дип Хафиз үпкәсен сиздерде. Бик куалама улым яме, дип бабасы озатып калды үзләрен. Биби Җамал әби үзен зурлап алмага килгән Гәззәбану белән улы Хафизга багышлап озаклап дуга кылды. Биби Җамал әби, без сине үзебездә берәр ай тәрбия кылырбыз дип уйлаштык. Әнкәй белән бер-берегезгә иптәш булып, сөйләшеп йөрерсез, бергә намазлар укырсыз. Сезнең шикердәшеп утыруыгыз безгә дә күңелле булыр, Аллаһы буерса. Эй, рәхмәт төшкерләре. Булай булгач, алмашка кием салымнарымны да алыйк инде, диде дә кирәк яракларын җыеп төенчеккә төйнәде. Гәззәбану гаҗәпләнеп вә сокланып карчыкның һәр хәрәкәтен күзәтеп утырды. Эй, Биби Җамал әби, син үз өеңдә күзле кешеләрдән булайрак йөрисең әле, күз генә тимәсен. Синең киткәнеңне кайсы күршеңә әйтик? Җәмилә сиңа бик яшь йөри бугай. Аңа әйтеп чыгыйммы соң? Бик һәйбәт булыр иде. Мин өйдә булмаганда да күз колак булып йөрсен ие, әйт әле, яме, дип йорт иясенә дугасын биреп, өстәлендә бер чынаяк су белән бер телем ипи куйды да, әгүзе бисмилласын әйтеп, аларны тостымал белән каплады. Гәззәбану Җәмиләне өендә туры китерүенә сөенде. Бигрәк акыллы кыз инде Җәмилә. Кем бәхетенә үсәдер дип, бүген янә сокланды ул аңа. Үзен озатырга дип кергән Җәмиләнең тавышын ишетүгә, карчык иллә дә сөенеп, Җәмилә балакаем, мин китәм инде. Өемә һәр вакыттагыча күз колак булырсың, яме? Ак тәпиемне дә үз ихтыярыңа калдырам. Аны да рәхмәтеңнән ташлама, яме, балакаем, диде. Ярар әбекәй, барсын да эшләрмен. Әмма син киткәч күңелсез була бездә. Алай бик озакларга тырышма инде. Сиңа җырлыйсы бер җырым да бар, өйрәнеп бетердем. Тик җырлап күрсәтергә өлгерә алмый калдым. Ниндирәк җырсың ул, исеме ничек? Әйтми торам әле. Сиңа ошый торган моңлы, озын көйле борынгы җыр. Ишетәсең килсә, тизрәк кайтырсың әбекәй. Кара әле Җәмилә, иртәгә өйлә намазыннан соң безгә килә әле. Без әбиләр белән бергәләп бәлеш пешерербез. Син күрергә тиешле шак катарлык бер китап бар бездә. Җиренә җиткереп укый да беләсең син. Хафиз да бик ярата синең укуыңны. Әбекәй безгә бу кыйссаны үзең укып тыңлатсаң, ул тагы да озак яшәр, Аллаһы буерса. Үзе бер тарих булып. Нинди китап ул, Гәззәбану апа? Исеме ничек? Мин дә әйтми торыйм әле. Үзең килгәч күрерсең дә, укырсың да. Кузлада утырган Хафиз янына бер көтү балачага җыелган. Сөйләшәләр, көлешәләр, табышмаклар әйтешәләр. Шул арада бер-берсе белән үчекләшеп тә алалар. Хафиз ястык астына куйган ярты ипие барлыгын искә төшерде. Тиз генә аны алды да
бүлгәләп, малайларга бирде һәм чаптарны сыйларга кушты. Эй, куанышты инде малайлар. Шиметеп кенә үзләре дә кабып карады. Тәмле, тешләмәс микән дип куркып тору да юк. Һәр берсе үз өлеше белән аткайны куандырды мәле дип Хафизга рәхмәт укыдылар. Хафиз, әниләренең килгәнен күреп, тиз генә кузлага күчте. Малайлар чебешләр күк читкә сибелделәр. Җәмилә Бибиҗамал әбине ипләп кенә тарантаска утыртышты. Шунда Җәмилә Хафизны күреп алды һәм сокланып: "Абау җаным, Хафизенем, синме бу? Танымаслык, кызлар күзе төшәрлек егет булгансың тәмам, машалла. Шул кадәр Нургали абыйга охшарсың икән, киемнәрең белән дә. Бик бай, укымышлы кешеләр генә кия торган мондый киемнәрне мин малай-шалайларга да тегәләр дип уйламый идем", диде. "Кем малай-шалай, минме?" дип Хафиз Җәмиләгә усал гына караш ташлап, көр тавыш белән "Әйдә малкай, на!" диюгә, чаптар дәртләнеп кузгалып китте. Җәмиләнең "Хафиз, гафу ит, энем, мин сиңа әйтмәдем ул сүзләрне" дигәнен ишетерлек булдымы соң? Дугадагы кыңгырауның зеңгелдәп чыңлаган тавышын ишетүдән таң калды Бибиҗамал. Бала Хафиз үз әтисенең кендек әбисен, 97 яшьлек карчыкны кыңгыраулы атларда гына йөртер әле дисәләр, үзем дә ышанмаган булырым. Әлхәмдүлиллаһ, чиксез шөкер. Мине шушылай куандыруыгызның әҗере үзегезгә меңе белән кайтсын, я Раббым", диде. Карчыкның иң зур сөенечләре әле Зарифларның өендә көткән икән. Кунагының җилкәсенә Зөлкамал Маһирә җибәргән дип бүләк шәлне салды. "Бу нинди ис китмәле гаҗәеп шәл. Үземнең хак тәгаләм биргән озын гомеремдә шактый шәлләр күрдем, шөкер. Әмма мондыйны күргәнем юк әле. Үзе бик йомшак, бөтен арка билләремне каплап алырлык зурда икән әле. Бүләк җибәрүченең үз гомере дә озын, бәхете зур булсын", дип башыннан ук тәберкәнеп карады. "Хай җаным, башыңны, гәүдәңне генә түгел, бөтен җаныңны дәвалый торган хәзинә бит бу. Мондый шәл башка юктыр ул дөньясында да." Ул әбекәй кәҗә мамыгыннан, кулдан бәйләнгән шул. Әнкәй белән икегезгә пардан җибәргән. "Гәззәбану балакаем, хәтерең калмасын. Бу бүләкнең мәгънәсен бик тирән дип аңлыйм мин. Маһирә Нургалигә булган мәхәббәтенең ни кадәр тирән булуын безгә дә аңлатырга теләгән шикелле тоела миңа. Беренчесе, тилмереп көтеп алган баласын дөньяга тудырган газиз ана. Икенчесе, аны исән-сау саклап, үз куллары белән кабул иткән кендек әбисе. Әткәйгә кара күлдән тегелгән бик затлы түгәрәк бүрек тә җибәргән әле", дип өстәде Гәззәбану. "Менә күрәсеңме, балакаем, өчебезгә дә баш киемнәре, өчесенең дә башлары исән булсын дигән уйдыр мөгаен. Бик тирән уйлый торган бала булып чыкты түгелме соң ул Маһирә дигәнебез. Кем ничек юрый бит әле анысын. Әйе, юрау эшендә үтә киң күңелле кеше булу кирәктер", диде Гәззәбану. "Әбекәйгенем, әле аның сиңа гына багышлап җибәргән икенче бүләген күрсәң, белмим нишләрсең икән." "Я Хода, тагы ни уйлап тапкан, зарыктырмыйча әйтсәгез тизрәк." "Сезгә гаҗәеп китап ясап җибәргән ул. Иң кызганычы сезнең аны күрә алмавыгыз. Тышына язылганын укып җибәрәм. Фаҗигаи мәхәббәт, кыйсса, Гөлҗәүһәр белән Мөхәммәд Нур язмышларына багышлана. Көйек авылының атаклы кендек әбисе 97 яшьлек Бибиҗамал әби авызыннан. Язып алучы Маһирә Яруллина. Шундый ук бер китабын үзбәкчәгә әйләндереп язган. Монысын үзеңә тапшырырга кушкан. Бездән укып бирүебезне сораган. Соңыннан кемгә калдырырга теләсә, үз ихтыярында дип язган. Менә әбекәй, бу әманәтендә үзегезгә тапшырам", дип Гәззәбану китапны аның кулларына салды. "Бу кадәресен үк һич көтмәгәнем", диде Бибиҗамал. Китапны элгәре куллары белән назлап кат-кат сыйпады, яңакларына да куеп торды. Аннары бераз йөрәге янында тотты. Сукыр күзләреннән саркып чыккан яшьләре кирфекләренә эленеп калды. Ул аларга кагылмады. Моңарчы сүзсез генә утырган Зөлкамал булай диде: "Укып чыктым мин бу тылсымлы китапны. Ул тарихны ишеткәнем барын, ләкин мондый тетрәндергеч итеп сөйләгән кешене белмим. Син, әбекәй,
Күзең күргәндә китапларны күп укыгансың ахры. Шак катып онытылып укыдым мин аны. Гел чын язучы язган төсле булган бу.